49 спорт мейданчыгы урамларына яктырту, 86 ишек алды территорияларын ремонтлау, берничә ял зонасы булдыру, 132 йортта уздырылган капиталь ремонт соңгы елларда районда үзгәрешләр исемлегенең бу әле башы гына, әмма алда торган бурычлар да җитди. 260 урынга исәпләнгән балалар бакчасын сафка бастыру, 2016 елда футбол стадионын төзеп бетерү, 10 балалар мейданчыкларын эшләтеп җибәрү, район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузеров халыкка Нурлатны көтәсез саллы эшләрне бәян итте. Все работы за один год невозможно сделать, но мы должны стремиться к этому. Самый главный в районе, в целом республике, взят курс на успешное и динамичное развитие территории. Какая бы в стране ни сложилась социально-экономическая и политическая ситуация, социальная сфера в Татарстане будет защищена. Это значит, что все социально значимые программы и проекты будут жить, а мы ее будем и обязаны при вашей поддержке реализовывать. 2015-2019 елларга Нурлат районы һәм Нурлат шәһәре территориясын үстерү программасының үтәлеше буенча уздырылган халык җыенында билгеләнгән бурычлар, бүген шәһәр район өчен актуаль булган проблемалар Бердәм Россия партиясының программасына кертеләчәк. Нәтиҗәдә шушы еллар içендә район инфраструктурасы күпкә яхшырыр, халык яшәешкән күреше тагы да уңайланыр дип көтелә. Вопросы, которые могли мы решать в течение без дополнительных крупных финансовых затрат, уже решены. Район юбилейна. Узган елны халык җыенында кабул ителгән үсеш программасында каралган ният максатларга ирешеп килүебез куанычлы. Җыенда катнашкан мәртәбәле кунаклар моны кат-кат искәртте. Нурлат не только, значит, вот как говорится, хорошеет и показатели. В такое кризисное время Нурлат полностью переуполняет. Чем я вас и поздравляю, это ваш труд. Нурлатлылар районыбызның 85 еллыгына агруйланып, күпкә матурайып, саллы эшләре белән мактанырлык булып килүенә сөенде. Көн матурайып бара безнең Нурлатыбыз. Мин шунда тудым, үстем, Аллага шөкер, һәммән дә шунда яшәйм. Аллаһ Тәгалә тагы да яшәргә язсын, гомер бар тиктән, гамәл кырырга язсын. Нурлатыбыз матурайды, бик матурайды, рәхмәт главаларга. Бик теләп килдем, яратып килдем, музыканы яратам.